Яңалыклар чыгарылышы үз эшен башлап җибәрде. Студияда Алина Валиева, исәнмесез? Мәктәп 80%-ка әзер Мәләкәс аръягында урнашкан яңа гимназия төзелеше дәвам итә. Клуб урынына ташланды бина, Әҗмәкәй халкы мәдәнияты йортын төзекләндерүне сорый. Клумбаларны ваттылар, газонны казып чыктылар, агачларны үтерделәр. 46-нчы комплекста эшләүчеләр безнең ишегалды программасы кысаларында үткәрелә торган эшләрдән канәгать түгел. Статистика буенча соңгы тәүлектә Татарстанда яшәүче 43 кешедә COVID-19 диагнозы расланды. Мишалода коронавирусның тагын 6 яңа очрагы теркәлде. Шулай итеп 13 июльгә Татарстан буенча коронавирус белән авыруның барлыгы 23 мең очрагы билгеле. Аларның 20 570 терелгән, 115 узган тәүлектә. Мәләкәс аръягында яңа гимназия төзелеше дәвам итә. Хәзерге вакытта микрорайонда бердән-бер 39-нчы мәктәптә укучылар саны нормадан 2 тапкыр диярлек артык. Булачак гимназиядә төзелеш эшләре барышы белән Чаллы мэры Наил Мәхдиев һәм безнең төшерү төркеме танышты. Яңа гимназия Фоменко проспектында төзелә. Бу Мәләкәс аръягында икенче уку йорты булачак. Проект барлык яңа уку йортларында бер төрле булуга карамастан, алар барысы да төрле дип белдерде шәһәр мэры Наил Мәхдиев. Әмма әлеге гимназияның индивидуаль дизайны сер булып тора. Дизайн каждой школы, он разный. Как у каждого ребенка есть свой характер, так у каждой школы свой дизайн отличительный. И, безусловно, каждая школа отличается. Гимназияның әзерлеге 80%-ны тәшкил итә. Бинаның фасады төгәлләнгән диярлек. Кыры юлларын бизәү эшләре генә калган, төп эшләр эштә алып барыла. Мы подошли к финишной прямой. Работы ведутся. Красим стены, укладываем линолеум, кладем плитку, собираем потолки. И начали уже формировать кабинеты, классы. То есть устанавливаем мебель, наводим красоту. Я думаю, что все, успеем в срок. Укул сыйныфларынан тыш гимназиядә 540 урынга исәпләнгән зур актлар залы булдырылачак. Проект буенча китапханә, шишенү бүлмәсе, иркен ашханә, спорт залы һәм 2 бассейн булдыру каралган. Бүлмәләрдә өстәлләр һәм урындыкларны балалар буена карап үзгәртеп булачак. Регулируемая. Кстати, начальная школа, это самое минимальное, потом растут, то есть мы по регулировке также и парты. Булачак гимназия 1224 укучыга исәпләнгән һәм балалар инде тулысынча тупланган. 9-нче сыйныф җыелган, хезмәткәрләр штаты 80%-ка җыелган. 14-нче гимназиядә быел беренче белем көне узачак. Лилия Гатина, Валерия Новожилова, Сергей Вильданов, Яңалыклар. Әҗмәкәй халкы иске клубны торгызып, шуның белән бергә мәдәни тормышны да кире кайтарырга сорый. Хәзерге вакытта кайчандыр популяр булган бина урынына җимерек һәм ташландык бина. Тулырак алдагы материалда. Тамара Васил кызы 2010 елга кадәр биредә яхшырак шартлар булганын, клуб эшләгәнен искә төшерә. Олылар һәм балалар монда бик теләп ял итәргә яраталар иде. Ә хәзер клуб кырыена килергә дә куркыныч. Күңелле хәл урынына җимереклек, төрле корткычлар һәм хайваннар яши биредә. А сейчас что? Разлуха, это, все там не знаю что. На пол страшно встать. Там лягушки квакают. Проблема түгәрәкләр эшләвендә һәм концертларда гына түгел. Халыкка сайлаулар һәм иҗтимагый җыелышлар үткәрергә дә урын юк. Үткән сайлаулар алар җайсыз урында медицина пунктында оештырылды. Еще да күбрәк җирне саталар. Монда культура учагы ясарга дигән. Юк, сезнең монда булмый. Моны төзәтеп булмый. Бу кирәк түгел. Кирәк булмагач не? Әйдәгез, менә бомба ташлык та безнең Әҗмәкәйнең уртасына шартлатыйк бу культура учагын безнең. Безнең бабайлар төзегән әйберне. Бу варварство дип атала. Җәмәгать эшлекләре әлеге проблеманы беләләр. Акча юнәтәбез, тырышабыз диләр. Әмма җирле хакимият безгә бары тик вәгъдә бирә. Әле берсе, әле икенчесе, эш башкарылмый, дип аңлата Гомум халык фронты рәисе. Если это будет наш клуб, мы сами за него будем горой стоять. И открывать, и разбираться, и каких-то приводить, кто кружки организовывает, полы гнилые, там потолка все сыпется, стекол нету, вот снимите, там одни уже голуби. К Камаеву, главы Тукаевского района, обращаешься, все вопросы на раз, прям легко в этом кабинете решаются, он четко знает, куда надо что сказать, где акцентировать, и все вопросы решаются. Но почему глава поселения не может те же вопросы решать также на таком же уровне? Хакимият акча кирәк ди.
Ләкин шынлыкта теләк кирәк дип белдерә халык. Клубның нигезе нык, төзелеш намус белән эшләнгән, минималь чыгымнар уртак көч белән клуб объектларны торгызырга мөмкин. Сетку натянул, ворота поставил, скамейки поставил. Әшмәкәйдәге яшәүчеләр вәгъдәләрдән туйган, эш гамәлләр телиләр. Клуб иртәгә дә киләсе елга да түгел, ә инде кичә үк кирәк иде. Лиана Багавиева, Розалия Фахриддинова, Айдар Мусин, Яңалыклар. Келесі хабар бізге шулай қойнар әлемті телефонына келе берішті. 46-ші комплекста яшәүчеләр безнең ишек алды программасы қысаларында үткәрелә торган эшләрдән канәгать түгел. Проблеманы безнең хәбәрчебез тикшерде. Клумбаларны ваттылар, газынны казып чыктылар, агачларын үтерделәр дип дәүга белдерә 46-нчы комплекста яшәүчеләр. Әмма бу әле вакыты генә, иң мөһиме юлны дөрес киңәйтмиләр. Дорога будет к дому. Это неправильно. По схеме дорога должна быть вот здесь. Бу видео тракторын йортларда яшәүчеләр үстергән бәрхет, бакча һәм петуния гөлләрен юк итүен күрсәтә. Наши строители решили, там же у нас скос, они решили сэкономить немножко, может быть, денег, может быть, время на ремонт. И решили расширить эту дорогу, проезжую часть за счет газона нашего. Погубили наши клумбы, вот деревья порушились. Чәчәкләр генә түгел, спорт тренажерлары да ремонт корбаны булган. Көн сайын биредә балалар да, пенсионерлар да шөгыльләнгән. Трактор заехал на детскую площадку, крутился, вертелся. Слой, наверное, снимали тут. Песку или что. Вот и гляньте на эту ручку. И кто будет восстанавливать? А за это мы деньги платили. Безнең ишегалды президент программасы матбугат хезмәтендә безгә махсус беркем дә чәчәкләрне юкка чыгарырга планлаштырмаган дип җавап бирделәр. Приняли такое решение, потому что на противоположной стороне дороги рельеф неровный, там есть откосы, пригорок по всей длине проезда. Дорогу с этой стороны решено не организовывать, потому что даже если завести очень много земли для выравнивания рельефа, со временем асфальт начнет разрушаться. Администрация договорилась, что после завершения работ посадит возле дома новые цветы. Халык гомумән алганда ишегалдының яхшы якка үзгәртүенә шат. Әмма тәрәзә каршындагы 30 см яшел зона инде беркем дә янәдән кайтармаячак. Лиана Багавиева, Ленар Султанов, Яңалыклар. Бүгіннән шәһәрнең 3 район администрацияләрендә шәһәрне төзекләндерү, яшелләндерү һәм чәчәкләр белән бизәү буенча конкурста катнашу өчен гаризалар җыю башланды. Ул 30 июльгә кадәр дәвам итәчәк. Конкурс 2 этапта узачак. Иң элек район конкурс комиссияләре оешма предприятиеләрдән, шәхси эшмәкәрләрдән, шәһәр гражданнарыннан коллектив һәм шәхси заявкаларны караячаклар. Конкурсның район турын үткәрәчәкләр. Җиңүчеләр 10-нан 18 августка кадәр узачак конкурсның шәһәр этабында каралачак. Җиңүчеләр җәй ахырында узачак йомгаклау чарасында призлар белән бүләкләнәчәк. Конкурсларда катнашу өчен гаризалар түбәндәге телефоннар буенча кабул ителә. Автозавод районы 54 76 76, Үзәк район 47 55 49, 47 55 39, Комсомол районы 71 42 24 яисә 70 17 59. Стандарт аяк киемнәр барысына да туры килми, аларны сатып алганда күп кеше авырлык белән очраша. Аяк киемнәре сайлаганда уңайлылык һәм җайлылык мөһим факторлар булып тора. Нәкъ шундыйларны Чишмә мәдәният йортында узучы Беларусь ярминкәсендә табарга була. Сайлап алу өчен 1000-нән артык төрдә аяк киемнәре бар, ассортименттан күзләр камаша, размерлары 36-дан 49-га кадәр. Хорошая белорусская обувь, хорошая, конечно. У меня и сапоги, и ботинки я здесь покупала. И вот эти тоже здесь. По телевизору увидел рекламу. Вот решили приехать посмотреть из деревни. Ассортимент, цены как здесь? Отлично. Вообще классно. Ярминкәдә Беларусинеке белән бер рәттән Россия җитештерүчеләре модельләре дә тәкъдим ителгән. Беларус аяк киемнәре исә аягында сөяге чыгып торган, киң һәм тулы табанлы кешеләр өчен бик яхшы туры килә. Наша обувь изготовлена только из натуральных материалов, а именно кожи и прессованной кожи, что позволяет ее носить летом с комфортом. Ножка ваша будет дышать, легко себя чувствовать. Шәһәрдәшләр үзенә уңайлы аяк киемнәрен 20 июльгә кадәр Чишмә мәдәният йортында 10-нан 19 сәгатькә кадәр карый алачак. Біз искәртіп узабыз, COVID-19-ға қаршы вакцинация дәвам итә. Ауыртуларсыз иммунитеті болдырырға тілейсіз екен, коронавирустан прививка ясатыгыз. Бүгінге шулар иде, мин Алина Валиева, сезнең белән сау булашам. Игътибарыгыз өчен рәхмәт.
Приумножьте свои личные сбережения с КПКГ «Госзайм». Ставка 11% годовых. Также выдаем займы с использованием средств материнского капитала. Набережные Челны, Новый город, 107. Глазная клиника Газизовых. Современная хирургия катаракты и глаукомы. Лечение близорукости у детей. Набережные Челны, дом 1408. Телефон 35 75 75.